Районда балаларның юлларда иминлеген тәэмин итү буенча игътибар балалар профилактик чарасы бара. Ул 6 сентябрга кадәр дәвам итәчәк. ЮХИДИ тарафыннан профилактик рейдлар үткәрү бу юнәлештә эшләүнең бер төре булып тора. Махсус балалар креслосы безнең гадәти хәлгә әйләнеп бара инде. Бу элек юк иде. Хәзер бөтен машина йөртүчеләрдә бар дисәк тә була. Ел башыннан безнең махсус кресло булмаган 38 кеше водительгә беркетмә төзелде. Аларга 3000-нән 5000гә тикле штраф каралган. Минем бер балам бар, һәр вакытта да креслога утыртып йөрибез. Балаларны сакларга кирәк. Һәрбер ата-ана балаларын креслога утыртып йөрсен. Һәр ата-ана үзенең баласын, сабыен кайгыртырга тиеш. Кресло ул куркынычсызлык кагыйдәсе. Ул һәр вакыт машинада булырга тиеш. 31 августта Мөслимнең Пушкин урамында Кояшкай балалар бакчасы янында бала төп пассажир исеме астында акция үткәрелде. Бәхетсезлек очраклары гадәттә тиешле кагыйдәләрне үтәмәүдән килеп чыга. 12 яшькәчә булган балаларны җиңел автомобильнең алгы утыргычында, 7 яшькәчә баланы арткы утыргычта йөртү гәүдә авырлыгына һәм буена туры килгән балалар өчен махсус саклану җайланмаларын кулланып башкарылганда гына рөхсәт ителә. 12 яшькә кадәрге бала автомобильнең арттагы утыргычына да махсус җайланма белән утырырга тиеш. Хәзер инде барлык әтиәниләрдә диярлек креслолар булдырдылар. Үзләренең балаларының иминлеген тәэмин итәләр дип әйтер идем мин. Икенче пар игезәкләребез нап килеп биребез ул чакмага авылыннан, әйме. Балаларыбыз һәр вакыт креслода йөриләр. Аларның сәламәтлеге безнең өчен бик кадерле. Балалар бакчасыннан дукларымны алырга килдем. Балаларны алырга килгәндә миңа бүләк туры килде. Балаларын бакчага транспорт чарасына утыртып алып килүче әтиәниләр белән балаларны машинада йөрткәндә махсус креслолар һәм куркынычсызлык каешларын куллану турында әңгәмәләр үткәрелде. Пассажир балаларга уку кирәк-яраклары салынган яктырткыч капчыклар да таратылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.